Кыру сатта югенлеген замана катын-кыздары гырурлык тыгылар уята. Улар ир-аттардан бер дә калышмай. Өткөл авылында үткән конкурс табына шуны күрһәтте. Бәйге 4 этаптан торды. Конкурсанттар интәүдә үдәре белән таныштырып үтте. Һәрбер визитка үзенчәлеклелеге белән аерылып торды. Артабан юл тамгаларының аңлатмаһын билдәләп, юл хәрәкәте кагыйдәләрен ныгытып үттеләр. Змейка күнекмәһендә күптәр каршылыксыз үтүгә өлгәште. Дассаф юл инспекция хезмәткәрләре бәйгесләрдән эшләрен баһаланы. Сараны каланың мәдәният үдәге белән берлектә Катын-кызлар советы агзалары оештырган. Без район кимәлендә үткәрергә булдык. Мәдәният бүлеге был сараны тәкъдим итте. Женсовет Катын-кызлар оешмаһы күтәреп алды һәм уларның ярдәме менән Дассаф оешмаһы менән берлектә, сельсовет менән берлектә ошондай зур матур сара оештырдык. Киләсәктә, киләһе елларга планлаштырабыз уны кала кимәленә сыгарырга. Алла бирһә, мөмкинчелектәр булһа, без уйлашабыз киләһе район кимәлендә шуй калдырып, әмма калала үткәрергә. Бәйгесләрнең кайһы бердәре руль артында күптән. Айгөл Мирасованың да автомобиль йөртү стажы зур гына. Мин рульдә 2004 елдан иң тәүҙә үҙем, иремдән алдарак үҙем әйтәм, мин беренсе йөрөйм дип дәртләнеп, Жигули машинаны алдырып, иптәшемдән йөрөй башланым дәртләнеп. Ул машина минең өсөн нык кәрәклеге булды. Балаларҙы мәктәпкә, садикка йөрөтөр мәсьәләһе менән. Байрам югары кимәлдә үтте. Диана Таһирова Гран-при яуланы. Ул бында конкурста тәү тапкыр катнаша. Ошо көндәрдә генә Стәрлетамак политехник колледжын яхшы билдәләргә генә тамамлаган. Гүзәл заттар тагы ла бер тапкыр үдәрендә зур һынауларда еңеп сыгырдай көс, таһыллык, саялык барлыктарын исбат итте. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре.